Сизәсезме, яңа ел якынлаша, кәйфләр дә үзгә. Гомумән бу минем иң яраткан бәйрәмем, чөнки яңа ел гаилә бәйрәме, бүләкләр һәм могҗиза чоры. Тапшыруыбызда без бүген яр җырчыларыбызның яраткан бәйрәмнәрен ачыклыйбыз. Эфирда яшьлек тавышы һәм мин Юлия Талхина. Ничек кенә кызганыч булмасын, без бүген моңлы җырчыбыз Наил Әсхәмов белән саубуллашабыз һәм клибын тапшыруыбыз кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Әнкәй, Әнкәй, горурланып карыйм күзеңә, ничек кенә атасам да сине. Атна сайын безнең ишекләр яңа клип өчен ачыла. Каршы алыгыз, экраннарыбызда премьера. Көтәм, яраттың мине, анысын беләм. Өзелми калган өмөтнең җепләре көтә һаман синең килүне. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен янам, ялгызым калам. Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар хит парадыбызны дәвам итәләр. Рамил фикере буенча, иң күңелле бәйрәм ул 23 февраль. Көне буе котлау сүзләре, оек-башлар, дезодорантлар кабул итәсең һәм бер ни дә эшләмисең. Икенче көнне уянгач 8 март көненә нәрсә бүләк итәргә икән дип баш вата башлыйсың.
Сихерләдең, сихерләдең, серле күзләрең. Колагымда ишетелә назлы сүзләрең. Мин бәхетле синең белән бергә чагымда. Ömürlükə olşu yanımda. İkəv durmuş yollarından varasaydım. Ömürlükə yarını bulup alasaydım. İkəv durmuş yollarından varasaydım. Ömürlükə yarını bulup Синең янда күңелкәем мәхәббәт сизәр. Йөрәкәем, йөрәкәем, син диеп тибәр. Bir қолыңны әйдә җаным, атлыйгыл бергә. Минем генә сөйгән ярым, булчы бергә. Икәү тормыш юлларыннан барасайdım. Ömrükə yarım bulup alasaydım. İkəү tормыш юлларынан барасайdım. Ömrükə yarım bulup alasaydım. İkəү tормыш юлларынан барасайdım. Ömrükə yarım bulup alasaydım. İkəү tормыш юлларынан барасайdım. Ömrükə yarım bulup alasaydım. Ömrükə yarım bulup ТМ-ТВ телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшырубызны карамыйча калсагыз, ТМ-ТВ телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль шелтәрләребездә күзәтергә мөмкин.
Ләйсән Шәйхетдинованың яраткан бәйрәме Яңа ел. Ул бәйрәм алды ыгы-зыгыларын бик ярата. Кибетләрдә чыршы уенчыклары сатыла башлый, ә телевизордан яраткан киноларын күрсәтәләр. Әзерлек чоры, Яңа ел көненең мөгъҗизасына ышану чыннан да сокландыра. Гомер ага йылыга кебек хисләре таша, сулары кебек, ләкин үткәннәрне кире кайтарулар мөмкин түгел. Синең сүзләр җанга сихәт, бергә чакта нинди рәхәт. Озак яшә, бәхетле бул, сиңа Әнкәй бик зур рәхмәт. Әниен кесине дөньяның яктысың, әниен кесине жанымның яртысың. Әниен ки елама бары елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Еллар йөгереп үтә икән гомер бик тиз, үтә икән хәзер инде мине дә әни сине куып киләм икән. Бер җеп белән бәйләнгән без, бер җыр белән бәвелгән без. Җанда бер йөрәк тибеше, бер бөтенегә әйләнгән без. Әниен кесин дөньяның яктысың, әниен кесин жанымның яртысың. Әниен ки елама бара елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Dünyanın yaktısın, әниен кесин жанымның яртысың. Әниен ки елама бары елама, әниен ки мин бит гел синең яныңда. Әниен ки мин бит гел синең яныңда. Gel sинең яныңда. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Хит парадыбызның алдагы урынында Юлия Талхина Нишлим дип исемләнгән музыкаль композициясе бар. Kadirlerden kadirlimsin, güzellerden güzelim. Her şok senin yılmayuna görüp dursun gözlerim. Sen şadlansan sevinsin ya, neler yaşlıyımsın. Sen bәхетле bulsan üçün yay dele, Нишлимсың,
Нишлимсың? Зәңгәр күктән нурлар шешкән, алсу кояш булыймы? Әллә ярсу күңелеңә шатлык булып тулыймы? Син шатлансаң сөйсенгә, ниләргә эшләймсең? Син бәхетле булсын өчен, я әйт әле, нишлимсең? Син шатлансаң сөйсенгә, ниләргә эшләймсең? Син бәхетле булсын өчен, я әйт әле, нишлимсең? Назлы җилләр булыйм әллә, иркәләргә битеңдә, бир кулыңны өмерлеккә, сиңа гашыйк күптәннән. Син шатлансаң сөйсенгә, ниләргә эшләймсең? Син бәхетле булсын өчен, я әйт әле, нишлимсең? Син шатлансаң сөйсенгә, ниләргә эшләймсең? Син бәхетле булсын өчен, я әйт әле, нишлимсең? Сабан туйны яратучы җырчы егетебез Динар Бәдретдинов бүген бер баскычка күтәрелеп, алдагы позициядә урнаша. Ул авылына кайтып, майданга чыгып, барлык туганнары белән күрешеп, учакта ит кыздырып бәйрәм итәргә ярата икән.
Айгөл Ишмаева гаилә җанлы буларак яңа ел бәйрәмен ярата. Бары тик бу бәйрәм генә туганнарны бергә җыеп, якынайта һәм тормыш китабының яңа битен ача. Син дип йөрәк тибә синең хакта уйлым көндә. Бер назлы сүз җитә каршы тора алмам бердә. Төшләремдә дәшем күзләрдән күз яше тамагыманы буласын белмим. Хисләрне яшермим синең кабат, ә мин сине яратам, яратам сине мин. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме шулай, шулай була икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Яннарыңа синең сөю тулы күңлем һәр иртә. Сорыйм дисәң, нигә яратканга сине иркән. Төшләремдә дәшем күзләрдән күз яше тамагыманы буласын белмим. Хисләрне яшермим синең кабат, ә мин сине яратам, яратам сине мин. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме шулай, шулай була икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме шулай, шулай була икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме яратам, сине икән. Яратам, яратам мин сине, беләсеңме көтәм, көтәм җавап синнән. Булат Зиатдинов үзенең туган көнен ярата икән. Һәр ел саен үзенең туган көнендә ул әнисенә чәчәк бәйрәме бүләк итеп, рәхмәт сүзләре әйтә. Хит парадыбызда ул алдагы баскычта урнаша һәм Биик әле дип исемләнгән җыр башкара. Матур җырлар яңгырасын синең туган көнеңдә.
Чираттагы баскычта гүзәлләрнең гүзәле Дарина Зиннатуллина. Ул гомумән барлык бәйрәмнәрне дә ярата. Бәйрәм ул күтәренке кәеф сәбәпчесе ди ул. Килешәбез һәм ак каен дип исемләнгән клибыңны күрсәтәбез. Позиция артта калды. Алда бары тик бер җиңүче. Тапшыруыбызны искә алабыз һәм атнабызның лидерын ачыклыйбыз. Кичәдә синсез, бүгендә синсез, сиңа да бәлки авырдыр минсез. Төннәрен ялам, ялгызым калам, эзләп сагынып таңда уянам. Икәү тормыш юлларыннан Әнкәй сине дөньяның яктысым, Әнкәй сине җанымның яртысым. Әнкәй елама бары елама, Әнкәй мин бит гел синең яныңда. Şadlansam sevsinge, neler yaşlıyımsın. Sen bәхетле olsun üçün, yay telek, Нишлимсың.
Алдагы баскычта иң яшь дуэтыбыз Рәлиф Сәләхиев һәм Сафия Хәлиуллина. Җырчыларыбыз бер бәйрәмне дә аерып әйтмәде. Һәр бәйрәм дә үзенчәлекле дигән фикер йөртәләр алар. Иң мөһиме яныңда яраткан якын кешеләрең булсын. Шул чакта нинди бәйрәм булса да ул күңелле булачак. Şiirde urnaşsa da onun kanı yukarı Yerakka kitep daralar onun uzun yolları Kama suan nurga türüp balkı butıra kala Dünyalarını dayga kümgen bu kala tübeni kama Qarğa sibelişər Qaşılı qızılı telgəşlər Kama suan nurğa dürüp Balqı butıra qala Dünyalarını dayğa küngen Bu qala tübəli kama Kama suan nurğa dürüp Balqı butıra qala Dünyalarını Жанға яқын Гүзәл Яшьлек қаласы Ғорурланам чөнки мине дә Шул шәһәрнең баласы Кама суы нурга төреп Балкы бултыра кала Дөньяларны дайга күмгән Бу кала түбәле кама Кама суы Dünyalarını dayga küngen Bu kala tübeni kama Dünyalarını dayga küngen Bu kala tübeni kama
Атнабызның бурычын үтәп, бар җырчыларыбызга лаеклы урыннарны тапшырдык. Сез Яшьлек тавышы хит парадын карадыгыз. Минем исемем Юлия Нигъмәтуллина. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.